Аны һәркем үзенчә белә. Мөгаллим, остаз да ул, язучы, шагыйрь дә, икътисадчы, радио, телевидение алып баручысы да, татарны яшелчә, җиләк-җимеш үстерергә өйрәткән бакчачы да. Аңлагансыздар. Фарсель Зиядинов турында бүгенге сүзебез. Аның арабыздан киткәненә дә ярты елга якын вакыт узган икән инде. Кирәгеннән артык тыйнак, сабыр, гадел, һәркемгә ихтирамлы, ярдәмчел, кеше күңелле иде дип сагынып искә ала аны бүген күпләр. Ә менә шушы тыйнаклык, сабырлык артында ниләр яшеренгәнен, гөдрәк кадәрле йөрәктә күпме сагыш, моң яшәгәнен Фарсель абыйның якыннары гына белгән шул. Сынауларның иң авыры бала хәсрәтендә бик иртә кичерергә туры килә аңа. 2 яшьлек кызлары Алсуның вафаты йөрәккә төзәлмәслек тирән яра сала. Сынауларның тагын берсе алдарак сагалап торган икән. Улы Айвазны армиядән кыйнап кайтаралар. Хастаханәдә дәвалану да көткән нәтиҗәне бирми. Башына нык зыян килгән, ди табиблар. Шулай итеп, типсә тимер үзәрлек егет гомерлеккә гарип булып кала. Ата кешенең шушы вакытта ниләр кичергәнен күз алдына китерергә дә куркыныч. Ә 2016 елның язы ата белән баланы бер-берсеннән мәңгелеккә аера. 18 апрельдә чыгып киткән җиреннән кире әйләнеп кайтмый Айваз. 4 майда үле гәүдәсен агачлыктан табып алалар. Билеты булмагач, автобустан төшереп калдырганнар дигән фараз бар. Тормышында булган менә шушы зур фаҗига Фарсель абыйны кулына каләм алырга мәҗбүр итә. Ата күңеле балада бәяны әнә шулай туа. Һәр юлы йөрәк парәсенә булган шиксез мәхәббәт, сагыну хисләре белән сугарылган әлеге әсәр турында Фарсель Зиядиновның тормыш иптәше Венера апа Галиева белән сөйләштек. Белмәүчеләргә әйтеп үтик әле. Венера апа үзебезнеке, Түбән Каманыка. Китапханәбезнең дә якын дусты ул. Аның килүен һәр вакыт сагынып көтеп алабыз. Фарсель абыйның хатыны, шагыйрә Фирая Зиядинова вафатыннан соң 1 ел үткәч кавыша алар. 14 ел матур гына гомер кичерәләр. Әдипнең гомер көзенә яктылык, җылы өстәүче кешегә әйләнә ул. Аны сабый баладай карап тора. Айвазны да 8 ел буе үз баласы кебек тәрбияли Венера апа. Егет тә аны беренче күрүдә үз итә,